Һәр бер сабый җиргә үз бәхете белән туа. Һәр ана кеше нарасын кулына алуга ук аңа җир йөзендәге иң изге теләкләрне тели. Әминә Идрисовна да моннан 45 ел элек нәкъ шулай эшләгәндер. Баласының әдәпле, тәүфыйклы булуын, үзен аңлаучы, санлаучы, үзенә тиң ярын табып, аны да кадерләп, бәхетле гомер кичерүен теләгәндер, дип башлана зур Чиркли авылында туып үсеп, бүгенге көндә Самара шәһәрендә гомер кичерүче якташыбыз Галия Әкәшә кызы Барсуковага багышланган котлау хаты. Матур юбилее белән ихластан аны газиз әтисе Әкәшә Даутович, әнисе Әминә Идрисовна, улы Усман, килене Альбина, аныгы Арслан, абысы Наил, сеңлесе Әлфия гаиләләре белән, кодагысы Гөлнара, кодасы Фәхим, уллары Айдар кытлылар. Кадерлебез, сиңа сыкланмаган һәм үрнәккә куймаган кеше тирәңдә бик сирәктер. Газиз бала анасы, матур онук әбисе, без кардәшләрең өчен җылы күңелле туган. Авыр чакта да, шатлыкларда да беренче булып килүче кардәш син ул. Якыныбыз, гомереңнең матур вакытына җитештең. Балаң үсеп урнашкан, оныгың көннән-көн күбрәк шатландырып, барысына да өйрәнә бара. Ни теләргә сиңа бу вакытта? Әлбәттә, иң мөһиме озын һәм гыйбадәтле, иманлы гомер. Киләчәктә картлыгыңнан ямь табып, ләззәтләнеп яшә. Без сине нык ихтирам итәбез. Кадерле, газиз балам, сөекле әниебез, яраткан апабыз. Сине ихлас йөрәктән туган көнең белән тәбриклибез һәм нык сәламәтлек, киң ризык, тыныч тормыш, җан тынычлыгы һәм бәхетле картлык киләчәктә телибез. Балаңның, оныгыңның шатлыкларын, күңелеңә рәхәтлек, тормышыңа ямь бирсен. Тормыш сорауларына бирешмичә, башыңны горур тотып атлауына без бик рәхмәтле һәм шатбыз. Газизыбыз безнең, без сине бик яратабыз һәм олы рәхмәтләребезне җиткерәбез. Безнең уңышларыбызга сөенеп, игелегебезне күреп яшәргә язсын сиңа. Изге теләк, назлы сездән башка, табып булмый затлы бүләкне. Безнең өчен бик тә кадерле син, бик тә якын, бик тә кирәкле. Телибез сиңа гел исәнлек, саулык, гел яшь булып калырга, тагын бик күп туган көннәр язсын каршы алырга. Гирләп яшә, картаюны белмә, безгә синең яныңда бик рәхәт. Матур август айы белән туры килгән туган көн. Бар уңышлар белән бергә син дөньяга туган көн. Якыныбыз, Раббым кылы, сиңа саулык сорыйбыз. Сиңа бүген иң изгесен теләкләрнең юллыйбыз. Безнең кадерле кеше син, урның йөрәк түрендә. Менә котлап бәйрәмеңә җыелыштык бүген дә. Елмай килсә авырлыклар, уфтанма да, зарланма. Бетте инде сабырлыгым диеп зинһар уйлама. Әле алда насыйп булсын тагын бик күп күрергә. Ике дөньяның бәхетле күркле кылы булырга. Горурлык та шиксез безнең, син якын кешем диеп. Рөхсәт ит бәйрәмеңә дә яңгыратырга җыр биреп. Хөрмәтле Галия Әкәшевна, юбилей тантанагыз белән ихлас котлауларга без дә бик теләп кушылабыз һәм бүләккә якыннарыгыз сайлаган матур җыр юллыйбыз. Uzan күпме гомерләр, узада күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарың, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хатирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән. Әнием, сине зурлыйбыз, теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән. Әнием, сине зурлыйбыз. Туганнарың янында яшә шатлыкка
күмелеп, tag'in da Farishtaga teng go'zal zot bizning uchun g'ururli so'qlandira barimizni senda bo'lgan sabirlik tilaklarining motorlarin atab sina yo'limiz ulug' hurmat hissi bilan aniyim seni zo'rlaymiz tilaklarining motorlarin atab sina yo'limiz ulug' hurmat hissi bilan aniyim seni zo'rlaymiz Kishilikli, ungan bo'lgan diktatorli sen bizga porli shirli umrlarda yechi aniyim sen yuzga yubileyim mana bugun uzgan ko'pmi umrlar uzada ko'pmi